1 апрелдән водитель таныклыгына имтихан бирү тәртибе үзгәрә. Үзгәрештәр тәүсиратта нимәгә кагыла? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы билдәле автоэксперт Хәлим Әюпов. Һаумыгыз. Исәнмегез. Шулай итеп, Хәлим Гайсович, 1 апрелдән ингән кагыйдәләр турында. Кемдәргә кагыла тәүсиратта? Бұл иң тәүдә кагыла водитель танытмаһы алырга укыган курсантлар өчен дип әйтәйек. Анда инде зур торкына үзгәрешләр керде. Иң беренче үзгәрештең бере дип әйтернем, элек мона 3 кабат имтихан бирһәң, бире алмаһаң, Тәүге тапкырдан бире алмаһаң 3 мәртәбә. Анда бирелә торган 7 көн һайын, хәзер анһа калды. Инде 4нче мәртәбә бире алмаһаң, 3 мәртәбә бире алмаһаң, 4нче мәртәбә бирер өчен килергә кирәк хәзер ярты елдан 9 айга хәтле. 6 айдан 9 айга хәтле. Элек 1 айдан 3 айга хәтле ине. Бұл не өчен индерелә? Ул инде теге кешеләр күбрәк укыһын, теорияны ныгытсын, вождениены ныгытсын, мона шундайрак. Һәм инде ул һәрбер курсанттың әзрәк китәһен лә хугасак дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин инде шул 6 ай эчендә алар үзенең белемен ныгыта. Ул инде әзер водитель булып сыга, имтихан биреп сыга. Димәк, китәһенә һуга икән, ул тырышыбрак теорияны укырга һәм практиканы ныгытырга тиеш була. Әмма ләкин моның бер ягы бар. Мона кеше 3нче мәртәбә имтихан биргәндә күбәһе хәзер шуны уйлаясак, мона хәзер бу юлы бире алмаһам, хәзер ярты елдан соң гына килергә туры киләсәк дип теге әзрәк психологик моментлар була инде аларның. Хәлим Гайсович, гомумән алганда бына 1 тапкырдан имтихан бирүчеләр, улар күпме ул? Һәрбер автомәктәптә дип әйтергә кирәк, бит бер 50-60% дип әйтәйек. Яртыһы, димәк, яртыһы бирә. Хәзер бит имтихан бирү җиңел түгел элек күк. Элек бит автомәктәпләр барыла укыта торганнарны автодромда гына. Беренче һәм икенче этапта автодромда гына бирә торганнарны, аның өчен автомәктәпләр кертәләр инде автодромга курсанты һәм шунда йөртәләр. Алар теге калага сыккас, ничек йөргә икән дә белми торганнар. Югалып калалар. Әмма ләкин имтиханды бик күп бирә торганнарны. Теге бер урында гына йөргәс. Хәзер инде моны беренче, икенче этап хәзер юк дип әйтергә кирәк. Элек беренче этап моны эстакада, разворот, гараж. Шундай упражнениялар бирә торганнарны, шуннан второй этапка анһа каласында. Хәзер беренче этап, икенче этап юк, аларды берләштерделәр. Хәзер инде каласында инспектор әйтергә мөмкин, монда парковкага куй автомобильне, монда бурыл, монда тукта дип. Тыгынга барып ултыр. Тыгынга, яны кала. Мона шуның өчен икенче яктан килгәндә элек 5 штрафный балл булса, имтихан бире алмай торган идек. Хәзер аны күбәйттеләр, 7 балл булса бирмәсең, моны әзрәк җиңелрәк. Хәзер инде тагыла яңалык керде дип әйтергә кирәк. Мона элек эстакадага күтәрелгәндә туктарга кирәк иде. Һәм төшкәндә туктарга кирәк инде. Хәзер төшкәндә туктарга кирәкмәй, күтәрелгәндә генә туктап, урыныннан куйгалып китәргә кирәк, автомобиль артка китмәһен өчен. Тагыла элек теге бурла торган разворот урынында, моны беренче этап биргән вакытта анда 5 метрдан әз генә күбрәк дип әйтергә, хәзер аны 7 метрга хәтле yetkirdiler. Дурайттылар площадкасын дип әйтергә кирәк. Аныһыла курсантлар өчен әзрәк җиңелрәк буласак, тагыла бер яңалык, иң зур яңалык дип әйтергә кирәк, кемнәр эсеп эләккән, алар имтихан бирер өчен бер тапкыр таныклыгы алынган икән. Алынган икән, икенче мәртәбә алар икенче категорияга укып, имтихан бирергә уйлаһалар, алар шул сроклар үткәч 1 елдан уңгына бире алалар. Ягъни 3 елга таныклыгы алынган икән, тагын 1 елдан соңгына алар категорияга тапшыра алат. Бире ала. Ул бит мона хәзер күбе йөрүләрне элек водитель танытмаһын ГИБДДга судтан соң суд лишәйт битне. Хәзер водитель танытмаһын алып калмайлар ГИБДДлар. Алар судка ибәрә. Суд булганнан соң водитель танытмаһы алып калына дип әйтергә кирәк. Алып калынмый, ул аны үзе алып барып бирергә тиеш, сдавайтергә тиеш ГИБДДга. Мана шул водитель танытмаһын биргәндән алып, аның срок китә. Ягъни судтан соң. Әйе, Бу тагыла өстәмә вакыт дип әйтергә мөмкин. Әйе, күбеһе
водитель танытмаһын бирмәй, водитель танытмаһы китәһендә булган, шуның менән йөриләр. Теге ГИБДД хезмәткәрләренең аларның һәрберсендә уже язылган, кем инде любой водительдә алар карый ала, был водитель танытмаһы алынмаганманың, юкмы? Шуның өчен бары водитель танытмаһын алып каласаклар, әмма ләкин ул үзенең сораган гына оҙайтасак. Менә 1 елдан алып калһалар, туктатып, тагыла 2 елга. Тагыла 2 елга. Хәлим Гайсович, тагыла бер яңалык турында һеҙҙең мәһелешкә килә. Был шулай уҡ сит илдән ингән водительләргә ҡағыла. Улар үҙҙәренең илендәге танытма менән күпме йөрөй ала хәҙерге яңы ҡағиҙәләр буйынса? Улар беҙҙә хәҙер водитель булып эшләй аламы? Мәҫәлән, шул уҡ мигранттарға килгәндә. Эшләй ала. Ул мына хәҙер онотҡанса әйтеп китәйем, тагыла водитель танытмаһы элек автобуста эшләр өсөн, категория Д алыр өсөн. Бездә 21 йәш булһа, үҙенең уҡыған курсантларға, шул етә торғанны категория Д-га уҡырға һәм Д1-га ул уҡып сығып автобус йөрөтөргә хоҡуғы була торғаны. Хәҙер мына был яңы закон буйынса, аның любой категория булырға тейеш 1 йыл. Легковойда йөрөргә тейеш, тәжрибәһе 1 йыл булырға тейеш, һәм 21 йәш булырға тейеш. Мана шул ваҡытта ғына ул хәҙер категория Д-га уҡый ала. Мана булды зур яңылыҡ дип әйтергә кәрәк. Әгәр инде сит кешеләргә килгәндә, ситтән кергән бездән, әгәр инде ул мана 1 йыл ғына йөрөй ала, үзенең таныҡлығы менән, шуны аңа алыштырырға кәрәк була. Инде еңел автомобилдә алыштырыр өсөн ул теге теорияны гына имтихан бирә. Әгәр инде мана йөк машинаһы яки автобусга уҡырға йөрөргә булһа, ул үҙенең водитель танытмаһын алыштырыр өсөн мына автомәктәп бөтөргә тейеш беҙҙең Рәсәйҙә. Һәм инде теория, һәм вождение бирергә тейеш имтихан. Шунан гына ул бездә йөрөтә аласаҡ. Ягъни ҡағиҙәләр ҡәтғиләштерелә, талаптар арта дип әйтәсегеҙ. Талаптар арта, Һәм тагыла бер һорау, ул да булһа 24-нче йылда таныҡлыҡтың мөҙҙәте бөткән осраҡта. Автоматик рәүештә оҙайтыламы, әллә яңынан уҡырға кәрәкме? Автоматик рәүештә. Ул мына 23-нче йылда кергәнне, 22-нче йылда кергәнне, ковид ваҡытында хәҙер 23-24-нче йылларда керде, 3 йылға оҙайтыла. Автоматик рәүештә имтихан тапшырып кәрәкме? Әгәр һинең мына водитель танытмаһын ГИБДД хеҙмәткәре алып ҡараһа, аның срогы үткән мына 23-нче йылда, ул аны уже белеп тора, ул аларға бернидә дә наказание юҡ. Хәлим Гайсович, бына әлеге ваҡытта яҙғы миҙгел, кешеләрҙең ҡышҡы тәгәрмәстән йәйге тәгәрмәскә күскән осоро иртәме, әллә мөмкинме күсергә? Мына тағы бер закон буйынса былтыр кергән әйме. Хәҙер беҙҙә обязательный закон бар дип әйтергә кәрәк, тәгәрмәстә алыштырыр өсөн. Тәгәрмәстә алыштырырға кәрәк. Алыштырырға кәрәк тип түгел, йөрөргә ярамай мына ҡышҡы тәгәрмәс менән июнь, июль, август айларында. Инде йәйге тәгәрмәс менән йөрөргә ярамай. Декабрь, январь, февраль ҡыш көнө. Әлеге ваҡытҡа килгәндә, миҙгелдәр алмашынған ваҡыт. Әле тәгәрмәсләрҙе алыштырырға иртәрәк дип уйлайым. Әле төнлә һыуыта, мына асфальттан бараһың иртән. Бит аны ҡара асфальт тиҙәр, теге боҙ, ул аны күп кешегә күренмәй. Асфальт ҡап-ҡара булып ята, был юҡ һымаҡ. Әммә ләкин асфальттың тишекләренә һыу кереп төнөнә туңа. Минусовой погодалар бар бит инде, ул эремәй. Әммә тағыла шул боҙ булмаһа ла, һыу күп урындарда ҡарлар ята. Шуның өсөн әле тәгәрмәс алыштырырға иртәрәк дип әйтергә кәрәк. Мына йәйге тәгәрмәс ул 5 градус йылы, ҡышҡы тәгәрмәс 5 градустан круглосуточно уже йылы булһа дип әйтергә кәрәк. Ул йомшай. Йәйге тәгәрмәс 5 градустан һыуыҡ булһа, ул ҡата. Шуның өсөн аларҙың нейе шундай теге ваҡыты сикләнгән. Ваҡыты сикләнмәгән, аның теге тәгәрмәсләр шулай эшләнгән. Мына ҡышҡы тәгәрмәс 5 градустан йылы булһа, ул йомшай, ул теге тәгәрмәс йомшай, һәм инде тормозға тотҡанда һәм управление булғанда ул аны насарыраҡ тәьҫир итә дип әйтәйек. Йәйге тәгәрмәс, наоборот 5 градус һыуыҡта йөрөһәң, ул инде ҡата.
Бұл вақытта тоже тая ул һәм тормозга туктатырга булганда автомобильдә тормозный путь күбрәк була бит икән. Идара итү кыенлаша. Димәк, әлеге вакытта иртәрәк әле. Иртәрәк әле. Шулай да бына күзәтәбез инде велосипедка атландылар, башка шундай үзйөрешле симдар тиде, шулай бит симдар тибеләр самокаттар һәм башкаларга ултыра башланалар. Уларга иртәрәк түгелме әле? Аларга иртәрәк түгелме икән, аларга бернинди закон юк бит инде. Аларга закон бар только симда мына тротуарда йөргәндә һәм инде тизлекте арттырганда һәм ничә килограмм булырга тиеш, һәм теге симнарда артыңда пассажир булырга тиеш түгел. Бердән башыңа каска кияргә тиешсең. Әгәр инде һин теге тротуардан кешеләр теге велосипед юлынан йөрмәгәндә, тротуардан йөргәндә, аның тизлеге, пешеходның тизлеге менән бер булырга тиеш, яки 23 сакрымдан да артык булырга тиеш түгел, һәм самокаттың авырлыгы шул теге 35 килограммдан артык булырга тиеш түгел дип әйтергә. Һәм инде менә әле Мәскәүдә күргәнем бар, шул семинарга куя башлаганнар зур номерлар. Һәрбер шул самокатларга номер куялар. Шул самокатларның хуҗалары дип әйтәйек, алар битендә арендага бирә. Шул арендага биргән хуҗалар семинарның номер куялар. Ул номерлар камера укыяла. Бер yerdə авария булып китсә, я берәһен бәрдерһә, кассалар менә шул самокатларны тизген аны шул номерлар буенча табай алалар. Яблы кешен табалар, димәк, идара итүсенә. Кем идара иткән? Нисек менә бездә Башкортстанда дип анһын белмәйм, бар микән, юк микән, әмма ләкин Мәскәүдә урысы калган шундай номерлар куялар. Асынлап та был чөнки күп кенә аңлашылмаган ситуацияларда хәл итәргә мөмкинлек бирә. Күп хәлләр булды ондай, күп бәхәс. Алар бит тротуарда берәләр дә, берәһен ягалар да бәреп, һәм үзләре туктап тормый китә. Менә шул номерлар булганнарда алар кем арендоваткан, сәгать ничә хәтле, аларның данныйлары бар, һәм алар табай ала. Хәлим Гайсович, безнең водительләргә һәм яүлеләргә ни киңәшләр бирергә тагыла? Кәңәшләр моны хәзер яз көне күп урыннарда сокырлар бик күп, һәм инде алар һау менән капланган. Теге шәп йөрергә түгел, дистанция тотырга кирәк. Шул теге әйтеп киткәнемчә, иртән теге боз. Әгәр инде ямга эләкһәгез, тәгәрмәсегез нитә ул вакытта китмәенсә, әгәр инде шуны фотога төшереп, шул ГАИ хезмәткәре сакыртып, оформлять итеп, һәм шул тәгәрмәсләргә хакын алырга мөмкинлек була. Зур рәхмәт сезгә кәңәшләрегезгә. Хәерле юл. Хөрмәтле тамашачылар, водитель танытмаһын алуга бәйле үзгәрешләр турында без билдәле автоэксперт Хәлим Аюпов менән һөйләштек. Юлдарыгыз хәерле булсын.